Кешегә начарлык эшләү, гайбәт сөйләү, сихер ясау дип әйтик. Аның гөнаһысы зурмы? Аның гөнаһысы бик зур. Ул бит менә зур гөнаһлар арасына керә. Кеше түрдән кала икенче зур гөнаһ бит ул. Ул Коръәндә дә язылган һәм Рәсүлебезнең хәдисләрендә дә бар ул. Сихер ясауның бик зур гөнаһ икәнлеге. Олар 7 түбән, иң түбән тәмугта җанырлар дигән. Һәм аларга мәңге котылу юк дигән. Менә сихерчеләргә, чөнки ул бик зур гөнаһ, сихер ясау. Аны ясаган кеше аңлап бетерми. Ни өчен? Чөнки ул нәфс кылы була. Үзенең нәфсен җиңә алмый ул. Шуңа күрә ул менә җаны шайтанга сата. Алыш-бириш ясый. Һәм аның белән, тәне белән шайтаннар идарә итә башлыйлар. Аның менә тәне белән, аннары кулы белән, теле белән шайтаннар сихер ясыйлар аннары. Сукыр мәхәббәттән дип әйтик, үз-үзләренә кул салалар. Кемдер эчкечелеккә бирелә. Бу да шайтан эшеме? Андый кешеләрнең менә мин йөрәкләрен карыйм да, анда төпсез укын күрәм мин. Чөнки анда әгәр дә әз генә булса да менә Аллаһ Тәгаләнең мәхәббәте, или ана назы, гомумән туганнарның игътибары һәм назы булса, ул мондый юлга басмый беркайчан да кеше һәм үзенә кул да салмый. Андый кешеләр күбрәк русча әйткәндә приворот белән ясалган. Алар аны уйлыйлар яратам дип. Ул ярату түгел, ул менә аларга сөйдергеч эшләнгән була. Менә андый кешеләр. Күп очракта. Күп, бөтенесе почти бөтенесе. Менә күп очракта менә чынлап та чын күңелдән гашыйк булып, шулай эчкесе саф күңел белән шулай итеп, ничек дип әйтим, үзенә кул салган кешеләр бик аз бит алар. Әгәр дә кеше менә нык ихтияр кеше булса, ул бер вакытта да үзенә кул салмый. Сөйдергә шансы нәрсә тагын? Ул тоже сихернең бер төре. Нәрсә өчен эшләнә? Кешене үзенә бәйләр өчен эшлиләр. Иратлар арасында, хатын-кызлар арасында. Иратларда барып ясатып кайталар. Хатын-кызлар кайсы берсе үзләре ясый, кайсы берсе барып заказ биреп ясата, акча түләп. Аны ничек белергә, ничек анардан дәваланырга? Ул бит сизелә. Бәйлелеккә китерәме? Бәйлелеккә китерә ул. Ул менә аннары әти-әнисеннән дә бизе башлый. Чын сөю, чын ярату, әгәр чынлап та кеше чын күңелдән гашыйк булса, менә мин мәсәлән Аллаһ Тәгаләгә гашыйкмын ди. Син бөтен дөньяны ярата башлыйсың. Менә кем булса да гашыйк булган икән, үзләренең менә гашыйк чаклары исәнне төшсеннәр әле. Бөтен дөнья ямьләнеп китә. Шундый матур була. Бөтен кешегә дә яхшылык кына эшлисе килеп тора. Менә гашыйк булган кеше шундый була. Ул мондый кешеләр, гашыйк булган дип санаган кешеләр үзләрен, алар анасына, иң беренче анасына дорфа була. Ата-анасына алар бүтән кешене күрми башлыйлар. Алар менә шул кешенең сукыр мәхәббәте белән дип әйтим инде, акча да урларга мөмкиннәр. Ул кеше әйткән нәрсәләрне барысын да эшләр, сукырларча. Чын ярату андый булмый ул. Ул менә бу сөйдергеч бу. Риза апа, әйтегез әле, менә сез шушы сихерләрне алганнан соң ул сихер кая китә? Ул минем аша, безнең аша киткән сихер, ул ясаучысына бара. Менә төп төгәл адресатына бара ул. Аны мин шунда барсын, монда барсын дип алмыйм. Мин алганда, без алганда Аллаһ Тәгаләгә менә ничектер Аллаһ Тәгаләгә киткән шикелле менә мин алам гына аны. Без алабыз гына аны, без алабыз гына. Аннары аны инде ясаучысына бара ул. Урысча әйтәләр, ашильник дип әйтәме? Менә сезнең туганнарыгыз, балаларыгыз сезнең каядыр ташландык йортта яшәвегезне ничек кабул иттеләр кешеләрдән читләшеп? Беркем дә аңламады. Беркем дә туганнарым да аңламыйлар, балаларым да беркем дә аңламый. Әмма миңа фәрештәләр әйтә иде, син моннан бер кайда китмә, дип әйтә торганнар иде. Алар ничек әйтәләр, сезнең күз алдыгызга киләме, или сезнең уегызга киләме алар? Мин аларның тавышларын ишетәм, аларның авазлары үзләрендә күргәнем бар. Алар бит аларның авазлары, сүзләре авазлардан тора. Фәрештәләрнең сүзләре авазлардан тора. Мәсәлән, ш авазлары аларның ачык ишетелә. Алар менә ачык ирләр тавышы белән әйтәләр, фәрештәләр. Сез күрәзәлек итәсезме? Юк.
Мен күрәсәләр гитмим. Шулай булса да, кайсы кеше битендә хурлый, төрле ямсыз сүзләрдә әйтергә мөмкиннәр. Әмма мен бер вакытта да кешегә ачуланмыйм. Бер качанда. Мен шул вакытта кешеләрне аклар өчен мең төрле сәбәп табам. Бу кешенең йокысы туймагандыр бәлки. Бәлки берәр кайгысы бардыр. Яки нәрсә булса да кичергәндер. Ниндидер борчуы бардыр дип кешене менә акларга тырышам. Үземә карата нык таләпчәнмен мин. Менә һәр вакыт уйлыйм да берәр нәрсә уйма килсә яки теләк барлыкка килсә, бу нәфсидән түгелме икән дип карыйм. Һәм нәфсемнең битараф икәнлеген күрәм инде. Димәк, нәфсене җиңәргә тырышырга бу дөньяда. Нәфсене җиңсәң, әгәр нәфсене җиңү бик зур Аллаһ Тәгаләгә якынаю. Нәфсене җиңгәч, нәфсене паклагачтан бөтенләй башка күз белән карый башлыйсың дөньяга. Бөтенләй башка картиналар ачыла башлый. И Аллаһ Тәгаләнең гыйлемнәре дә бирелә. Ул ничек була нәфсене җиңү? Байлыктан ваз кечергәме? Нәфсне иң беренче үзеңнең теләкләреңнән, аны Аллаһ Тәгаләнең ярдәменнән башка эшләп булмый. Аны менә миңа мәсәлән монда бик зур ярдәм итте төн буена намазлар уку. 10 еллар буена берничә 10 дип әйтим инде. Төн буена бер дә йокламыйча намазлар уку. Мәсәлән, кичке 7-дән 11-гә кадәр мин йоклыйм икән, инде нинди шатлыгым бар кебек йокыдан торам. Югыйсә дөньяви күзлектән караганда нинди шатлыгым булырга мөмкин инде минем. Миннән дә бәхетле кеше юк. Аннары ястү витрларны укыгачтан мин 1 сәгать тәсбих намазы укыйм, 2 сәгать ярым тәһәҗҗүд намазы укыйм, аннары тагын 2 тәсбих намазы укыйм, аннары ярты сәгать таң намазы укыйм. Таң намазында нансың зикрләр әйтәм инде. Менә булар миңа бик нык файда иттеләр нәфсне җиңәргә. Аннарысын мин аңладым, минем нәфсем тузлы әйбер ярата. Мин тузсыз әйбер ашарга тырышам. Менә нәфсе нәрсә тели, шуның киресен эшлим. Кеше үзенең нәфсесен тыйса, Аллаһ Тәгалә анарга ярдәм итмичә калмый. Кеше менә иң беренче үзенең менә хөсүтлеген җиңәргә тиеш, көнчелеген җиңәргә тиеш. Һәм менә начар уй килгәндә дә башына анализировать итәргә, анализ ясарга тиеш. Менә моны эшләсәм ничек булыр икән дип, менә үзенең нәфсенә кулы булган кеше аны уйламый. Менә бу ничек буланы уйлап эшләми. Шуңа күрә нәфсне җиңү Аллаһ Тәгаләгә якынаюның бер билгесе инде, бер чарасы. Аңа менә намазлар уку, күп уку бик ярдәм итә. Мин иң беренче тәрикат юлына баскачтан мин алтыннарымнан ваз кичтем. Бөтен алтыннарымны салып ташладым. Шунда менә фәрештәләр шулай куштылар. Шунсыз булмас дип уйладым, Аллаһ Тәгаләгә якынайып. Иң беренче алтыннардан отказаться иттем. Аларны шайтан шунда алга килмәде, арттан әйтә, салмады. Мин анарга үч итеп салдым. Менә ул эшләй әйткән нәрсәләрне гел мин менә анарга үч итеп ул вакытта эшлидерим. Анда бит инде түбәнрәк дәрәҗәдә идем инде мин тәрикат юлында. Аннан соң бер вакытны төнлә намаз укыганда шул бик каты эссе менә тирләр агып төшә бит инде төнлә намаз укыган вакытта. Шул вакытта вентилятор кабыздым. Вентилятор шайтан шаркылдап кирде дә ха-ха рус кыш диде. Шуннан мин тиз генә сүндердем дә алып куйдым. Бүтән бер качан да кабызмадым. Анар урманда яшәгәндә мин бит мичкә ягадырым. Анда бит инде бик аскетичный яшәдем. Инде зур бер шундый калын пулянны бер суккан, бер генә суккан балта белән ярылды да очты. Шуннан шайтан көлде дә мин әйттем, это не твоя заслуга дидем. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин дигәнемдә шайтан юкка чыкты. Йезен кай арада күргәл кирдегез арттан килгәч? Юк, аннары бит ул вентиляторны куйган вакытта ансында яннан килде. Кырдан. Кыяфәтен инде? Җирен. Мөгез бармы? Юк, ияксез. Түгәрәк иякле. Курыктыгызмы? Юк, курыкмадым.
Çünkü men bir de zikirdagi kişi, benim yüreğimde, kalbimde her vakit benim Allah Teala'ga mene yöneldirilgen. Neçə saat yıklayısınız? 4 sutkaga. Yıkığız da gelmeyme. Yok. Mene keçilen akşamdan soň jatam da 11'de turam. Ölümden korkasız mı? Yok, korkmayım odamdan. Benim nefsim yok içinde hazırlık. Baklangan. Bir neseden de mene koy vakti soruyorlar, opa açılanmıyorsunuz mu deyip de men onun nese ekenini de unuttum indi. Hem ölümden neseden korkuda Allah Teala'dan başka bir hiç nerseden korkmayayım. Benim kanalımın karavşalarga bir nasihat etseniz tileklerinizni. Siz kişilerden korkmağız, Allah Teala'dan gene korkağız. Bütün işinizni Allah Teala'ga topşırıp işleseniz inşallah barısı da eybet bulur.